Исәнмесез, хөрмәтле җәмәгать. Менә 3нче ел инде Бөтен дөнья татар конгрессы каршында Бөтен Россия укучы кызлар бәйгесе үткәрелә. Аның исеме Ак калфак премиясе иясе дип атала. Менә без быел дөньяның менә шушындый шаукымына туры китереп, бу бәйгене Казанда икенче төрле вариантта үткәргә ниятләдек. Менә бүген без аның бүләкләү тантанасында. Бу бәйгедә барсы безнең 98 кызыбыз катнашты. Алар 9-11 сыйныфларда укыйлар һәм бөтен регион буйлап безнең Оренбург, Киров, Удмуртия, Башкортстан, Татарстан республикаларыннан барсы 98 кызыбыз катнашты. Инде безнең ярым финалга барсы 32 кызыбыз катнаша. Инде финал өлешенә безнең барсы 20 кызыбыз катнашты. Менә бүләкләү тантанасына йомгаклаганнан соң безнең кызларыбыз бирегә килде һәм аларны бүген инде бүләкләп китәбез. Иң беренче сүзне дипломатларны бүләкләү өчен 2018 ел җиңүчесе, беренче урын алучы кызыбыз Сәйдә Мөхәммәтҗановага сүзне бирәбез. Рәхимет, Сәйдә. Рәхмәт бик зур, Кадрия Раисовна. Мин инде бөтен чыгышларымны рәхмәт сүзләремнән башлыйм. Шуңа күрә бүген дә бөтен кызларыбызга, аларның әти-әнисенә бик зур рәхмәт әйтәсем килә, чөнки бу бәйгедә катнашу инде бик зур җиңү дип уйлыйм. Бөтен оештыручыларга, сезгә, Кадрия Раисовна, зур рәхмәтләремне белдерәм. Мондый бәйгеләр алар чыннан да бүгенге вакытта бик кирәк, чөнки татар кызларына, аларның алдагы тормышларына бик зур этәргеч бирә. Һәм инде башка якларга да игътибар юнәлтергә дә бик зур этәргеч бирә. Бөтен кызларны котлыйм. Сез бөтенегез дә җиңүчеләр. Әйдәгез, бүләкләү тантанасына күчик. Дипломант исеменә ия булган Мустафина Илүзәне биргә чакырабыз. Мамадыр шәһәреннән. Яшел Үзән шәһәреннән Саттарова Илзидә Илгиз кызын биргә чакырабыз. Хәзер инде лауреатларны бүләкләүгә күчәбез. Лауреатларны бүләкләү өчен сүзне 2018 ел Гран-при иясе Мәликә Мотыгуллинага тапшырабыз. Рәхимет, Мәликә. Рәхмәт бик зур, Кадрия Раисовна. Мондый дәрәҗә, зур дәрәҗә кайчандыр биргән өчен һәм аңа лаек булуымны исбатларга биргән өчен. Гомумән алганда бу бәйге бик зур мөмкинлек. Кызлар, мин сезнең барыгызга да рәхмәт әйтәм. Мин сезнең әти-әниләрегезгә, сезнең әби-бабаларыгызга, туганнарыгызга, укытучыларыгызга рәхмәт әйтәм һәм алар каршында баш ияргә әзермен. Мондый матур, гүзәл, булдыклы кызларны үстергән һәм безгә күрсәткән өчен. Мин бу пандемиягә дә рәхмәтлемен, чөнки ул булмаса, без хәзер ниндидер иссез залда утырып, сәхнәдән генә аларга карап утырыр идек. Хәзер менә карап торам, Казан, матур кызлар, татар кызлары һәм барысы да бик уңганнар, бик шибәрләр һәм үзләренең менә бу үзенчәлекләрен алар үзләрен күрсәтә алдылар. Сез мондый югарылыкка менгәнсез икән, туры һәм күчерелмә мәгънәдә дә. Димәк, сез үзегезне югалтмагансыз. Мин сезгә дә әйттем инде, сезне бәяләгәндә дә кабатладым. Үзегезне бер кайчан да онытмагыз, яшермәгез. Ниндидер кысалар, шаблоннар, кагыйдәләр артында үзегезне яшерергә ярамый, кызлар.
Барыгызга да рәхмәт. Ак Калфак оешмасына да, Татар конгрессына да, Кадрия Раисовна сезгә дә. Зур рәхмәт сезгә. Хәзер бүләкләүгә күчәбез. Өченче урын лауреат исеме яулаган Шабаева Наилә Фәрит кызын чакырабыз. Ул безнең Казан шәһәренең 17нче гимназиясыннан. Хәзер сүзне Наиләнең үзенә бирәбез. Минем баштан Кадрия апага бик зур рәхмәт әйтәсе килә. Бу конкурсны оештыручы кешеләргә дә бик зур рәхмәт әйтәсе килә. Шулай ук мине әзерләгән укытучыларым Сәмигуллина Ләйсән Фергатовна, Абдуллина Рамиля Гызамовна һәм безнең гимназия безнең директоры Галиева Альфия Асхатовнага зур рәхмәтләр әйтәсе килә. Минем дәванием Шабаева Роза Харисовнага, әниемә шулай ук бик зур рәхмәтләр әйтәсе килә. Рәхмәт бик зур. Хәзер өченче лауреат исемен яулаган Гыйлфанова Айзилә Нияз кызын бергә чакырабыз. Ул безнең Тукай районыннан. Хәзер сүзне Айзиләбезнең үзенә бирәбез. Мин бу конкурста катнашканыма мин бик зур шат. Мен беренчедән бу конкурсны оештыручыларга бик зур рәхмәт әйтәсе килә. Алар үзләре бик зур эш эшләгәннәр. Һәм тагын үземнең туганнарыма булышкан өчен бик зур рәхмәт әйтәсе килә. Хәзер икенче урынны алган лауреат кызыбыз Саба кызы Гыйлметдинова Әдилә Азат кызын чакырабыз. Әдиләбезнең үзен тыңлыйк. Мин бу бәйгедә катнашып, шушындый нәтиҗәләргә ирешә алуыма бик шатмын. Бу бәйгедә катнашу дәврендә инде мин бик зур тәҗрибә тупладым. Бу бәйгене оештырган барлык оештыручыларга, Кадрия Раисовна, сезгә бик зур рәхмәтемне белдерәсем килә. Шулай ук бу бәйгедә катнашкан вакытта миңа терәк булган якыннарыма, әти-әниемә, җитәкчемә бик зур рәхмәтемне белдерәм. Беренче урынны алган Казан кызы 15нче гимназия укучысы Нәҗипова Илзия Халит кызын бергә чакырабыз. Сүзне Илзиябезнең үзенә бирәбез. Бу бәйгедә катнашу минем өчен бик тәҗрибәле. Мин бу бәйгедә бик күп белемнәр тупладым. Кадрия Раисовнадан тәкъдимнәрне алу үзе бер дәрәҗә. Бик зур рәхмәт. Хәерле көн, хөрмәтле тамашачылар. Хәерле көн безнең гүзәл затларыбыз, кызларыбыз. Менә ниһаять менә шушы тантаналы чарада килеп җитте. Мин ни өчен әйтәм ниһаять, чөнки менә бу кызларыбыз безнең шушы бәйгедә катнашучылар, алар инде шушы дәвр эчендә генә әзерлек эшендә түгел. Гомумән, үзенең менә әти-әниләре тарафыннан, туганнары тарафыннан, мәктәп тарафыннан тәрбияләнеп, һәм шулай ук шушы иҗтимагый вазифаларда катнашып тәрбияләнгән кызлар. Менә бу бәйге бүгенге көндә дә бик актуаль һәм бик кирәкле.
Менә Сәйдә бик дөрес әйтте. Рәхмәт сүзләреннән башларга кирәк. Мин дә үземнең сүземне менә шушы бәйгенең юл башында торган, инициатива белдергән, бөтен дөнья татар конгрессы каршында эшләп килүче Ак калфак татар хатын-кызлар оешмасына рәхмәтләремне белдерер идем. Менә аның җитәкчесе Кәдрия Рәис кызы Идрисова. Сәйдә юкка гына рәхмәт сүзеннән башламады, чөнки ул безнең шушы бәйгенең иң беренче елны, ялгышмасам шулай бит Кәдрия Рәисна, беренче елда шушы бәйгедә беренче урын яулаган иде. Һәм аның бу бәйге бүгенге көндә дә күңелендә. Әлбәттә шушы бәйгедә катнашкан кызларыбыз, укучы кызларыбыз безнең һәр вакыт шушы бәйгенең күңелендә генә тою хисләре белән генә түгел, менә үзләренең киләчәктә хуҗабикә буларак та, хатын-кыз буларак та, гаиләнең төп учагын саклаучы буларак та, әни кеше буларак та, менә шушы бәйгедә сеңдергән барлык иң матур күренешләрне гомер буена алып барачак. Бу эш системалы эш, чөнки менә без әле күптән түгел генә татар кышыгы, татар малайна бәйгесенә йомбак ясадык. Менә хәзер укучы кызлар арасында һәм инде әлбәттә безнең әле алда халыкара татар кызы бәйгесе. Менә шушы халыкара татар кызы бәйгесендә катнашучы әзерлекле кызларыбыз инде безнең укучы кызларыбыз. Алар менә шушы биредә. Шуңа күрә мин сезгә уңышлар телим. Бу бәйге мәңгеле сезнең күңелләрегездә сакланып калыр. Менә бүген әлеге бәйгене йомбаклау тантанасын без юкка гына татарның мәркәзе булган Казанда, Казанның үзәгендә, менә шушы гаилә үзәгендә юкка гына уздырмыйбыз. Чөнки менә мин юкка гына әйтмәдем, безнең шушы укучы кызларыбыз, алар гаиләләрдә гаилә учагын саклаучылар, гаилә учагының үзәгендә булучылар. Һәм әлеге бәйгене менә барыбер һәрбер төрле вәзгыятьтән иң аякларны алырга кирәк. Менә шушы пандемия чоры безгә шушы табигать учагында, менә шушы үзәкнең иң өскө өлешендә менә бу майданда уздырырга мөмкинчелек бирде. Сезнең күңелләрдә дә бу күренеш мәңге хатирә булып сакланып калыр дип уйлыйбыз кызларыбыз. Шулай бит? Хәзер гран-при ясен кытларга рөхсәт итегез. Икенче Бөтен Россия Ак калфак укучы кызлар бәйгесе гран-при ясе Кайбыш районы кызы Абдрахманова Айзилә Айрат кызын кытларга рөхсәт итегез. Чын күңелдән котлыйбыз. Һәм безнең лауреатларга, дипломантларга да һәм гран-при иясенә булган кызларыбызга да бүләкләр символик мәгънәгә ия. Бу турыда Кәдрия Рәисовна әйтеп узыгыз. Безнең дипломантларга һәр берсенә калфаклар, тәрбия башкычларының 3 башкычыда, 3 бүлегедә һәм татар костюмнары, китаплары, лауреатларга без инде алтыннан һәм көмештән чигелгән калфаклар бүләк итәбез. Инде безнең гран-при иясенә Айрат Шамсуддинов иҗат иткән беләзекләр һәм алкалар, ягъни хатын-кыз бизәнү әйберләре җыелмасы һәм Луиза ханым иҗат иткән алтын җептән чигелгән калфаклар һәм китаплар җыелмасы бүләк ителә. Хәзер бәйгенең 2019 елгы гран-при иясе Зиннатуллина Адиләгә сүз бирәбез. Хәерле көн барчагызга да. Кызлар, мин сезне монда күрүемә бик шатмын һәм бу мөмкинлек өчен әлбәттә татар конгрессына, Ак калфак оешмасына, Кәдрия Рәисовна сезгә, бар оештыручыларга зур рәхмәт. Кызлар, сез барыгыз да инде җиңүчеләр. Монда иң-иңнәре, иң белемлеләре, иң уңганнары сезне мондый матур, сөйкемле, тырыш татар кызлары буларак тәрбияләгән өчен сезнең әти-әниләрегезгә зур рәхмәт. Әйдәгез әле аларга алкышлап алыйк. Инде үткән ел гран-при иясе буларак мин кызларга куюп булырга телим. Әлбәттә, татар кызы элек-электән бик
тыйнак булырга дип йөрткәннәр. Ләкин хәзерге заманда кыю булырга кирәк. Сез үз хыялыгызга ирешегез, татар булуыгыз белән горурланып яшәгез, татарча сөйләшегез һәм татар кызлары нинди кыю икәнлеген бар дөньяга күрсәтегез. Бәхетле булыгыз. Хәзер сүз икенче бөтен Россия Ак калфак премиясының 2020 Гран-при иясе Кайбыш районы Бұрындық авылы кызы Абдрахманова Айзиләгә бирелә. Хәерле көннәр. Мин бу бәйгедә катнашуыма бик шатмын. Берәр нинди урын алырмын да дип уйламаган идем. Бу бәйгедә гран-при алу бик зур дәрәҗә. Бу миңа тагын да күбрәк җаваплылык исти. Мин гомрем буе әлеге исемне аклара тырышачакмын. Барчагызга да бик зур рәхмәт.